Иртәнге сентябрь кыяшы сабыйларның йөзләрен иркәли. Малайлар беренче укытучылар белән очрашуны көткәндә, кызлар чәчләрен матурлап линейкага әзерләнә. Бу 95-нче яңа лицей тарихындагы беренче тантана. Балаларның һәм әти-әниләрнең шатлыгын уртаклашырга Рөстәм Миңнеханов килде. Уку елы башланып килә. Изге сәгатьтә яңа мәктәптә матур итеп укырга насип булсын. Это один из лучших проектов. У нас 1501 место и 1224. Это самые лучшие, удачные проекты школ. Вам повезло, у вас прекрасная школа. Быел 60 класста 800 бала укыячак. Алар рәискә рәхмәтен шигырь аша җиткерде. Яңа бинада укырга булыр безгә бик рәхәт. Зур якты мәктәп өчен бездән сезгә зур рәхмәт. Беренче дәрескә кыңгырауны да алар бергә чыңлата. Ул бүген 148 беренче сыйныф укучысы өчен тәүге тапкыр яңгырады. Алардан 6 сыйныф тупланган. Рөстәм Миңнеханов малай кызлар белән аралашып хәлләрен сорашты. Укый беләм, яза беләм. Хәзер менә дусларны күп булачак. Мәктәп бик матур, безгә бик күп бүләкләр бирделәр. Укырга өйрәнәсе килә, язарга өйрәнәсе килә. Футбол уйнарга яратам. Лицейда 63 уку сыйныфы, 600 кешелек актлар залы, 750 кешелек ашханә, 2 бассейн булдырылган. Коллективка 35 мөгаллим тупланган. Воркута, Чита, Красноярск, Самарадан күченеп килгән укытучылар бар. Күбесе хезмәт династияләре вәкилләре. Безнең гаиләбезнең гомуми педагогик эш стажы якынча 100 елдан артып китә. Әбием Әхмәтҗанова Рәйсә Җәләт кызы 40 елдан артык гомерен балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган. Башлангычны тәмамлауга ук балаларны икътисад өчен әһәмиятле юнәлешләр буенча укытачаклар. 5-нче сыйныфтан алып безнең мәктәптә мәгълүмати технологик, физика, математика, табигый фәнни класслар ачылды. Шулай ук ата-аналары ясрау буенча лингвистик класслар да ачылды. Дәресләрдән соң эшчәнлектә дә инженерлык белем үстерү буенча да түгәрәкләр эшләячәк. Шундыйларның берсе дроннар җыю һәм алар белән идарә итү. Моның өчен симулятор, виртуаль күзлекләр кайтарганнар. Күнекмәләрне беренче сыйныфтан ук үзләштереп булачак. Симуляторларда очарга өйрәнгәннән соң уже айрым кабинетларда күп обязательно ясалып куйган специальный сетка белән тартылган. Шул копта балалар очалар уже үзләре җыйган дроннарда. Яңа мәктәп Совет районындагы Весна торак комплексында урнашкан. Бу шәһәрдә яшьләр күп күченә торган урыннарның берсе. 9 ел эчендә монда 14 мең кешегә исәпләнгән 22 йорт кулланылышка тапшырылган инде. Якында гына 185-нче мәктәп урнашкан, анда узган ел 3000, ягъни тиешеннән 2 тапкырга күбрәк бала белем алган. Яңа лицей ул бинаны бушатырга ярдәм итәргә тиеш. Бала һаман күбәя. Школа кирәк иде, конечно, потому что якын авыллар тоже монда йөри, балаларын йөртә. И так что без надеемся, конечно, что бу мәктәп шул хәтлек резиновый булмастыр дип инде. 185 мәктәп кебек. Бик җайлы, безгә машинада 3 минут, җәяү барсак 20 минут идән. Балалар бик күп. Бездә 2 кыз менә үсәләр, бер сатаган, бер кызыбыз бар кичкенә. Ансы да бу мәктәпкә барыр дип өмет итәбез. Гомумән алганда йортлар төзелгән җирдә мәктәпләр салына, урыннар барлыкка килә. Бу безнең республикабызның җитәкчелегенең, рәисебез Рөстәм Нургалиевның мәгарифкә, халкыбызга, яшьләргә булган мөнәсәбәтен күрсәтүче бер фактор. Балаларның осталыгын төрле яктан арттырыр өчен лицейда видеостудия белән типография булдырылачак. Рүзәл Шарипов, Рәнзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.